Яраткан улыбыз, кадерле абыябыз, Юнусов Рәмил Рәзиф улы, алтын көз көнендә, табигатьнең моллык аенда, яңгырлар ишеп яуган вакытында, 1986 елның 2 ноябрында көтеп алынган беренче сабый булып дөньяга килә. Кадерле кешебез бәләкәйдән үк шук малай булып үсә. Кечкенәдән ул сабантуйларда ат ярышында катнаша. Бераз үсә төшкәч, көрәшләрдә катнашып, алдынгы урынны беркем белән дә бүлешми. Рәмилебез тырыш, акыллы, әти-әнигә ярдәмчел, ике туганы Ринат белән Алинага үрнәкле абый да әле ул. Армия сафларында хезмәт итеп кайткач, күрше Сүлде авылы Сылуы Алинага өйләнә. Киленебез җиңгәчәбез белән югары Ярке авылында үз йортларында 3 сабыйга гомер бүләк итеп, күркәм генә яшәп яталар. Олы уллары Шамил 8-нче сыйныф укучысы, кызлары Альбина быел 1-нче сыйныфка укырга барды. Төпчек уллары Ратмирга 2 яшь тулды. Балалары исән таза булып үсеп киләләр. Әти дип иртән тору белән аның янында бөтерелеп торалар. Шулай булмыйча, безнең кадерле улыбыз, абыябыз Себер якларында эшләп йөри. Балалары әтиләрен бик нык сагынып көтеп алалар. Рәмилебез бигрәк бала җанлы. Шул балалар дип яна, иркәли, назлый. Шулай гына була күрсен инде, дип телибез. Безнең юбилярыбызның бер матур һөнәре дә бар ул. Рәмилебез эздереп баянда уйный. Бу һөнәре аңа тормыш иптәшем, әтиебез Рәзифтән күчкән. Алар өчесе дә гармонсыз яши алмый. Аның улы Шамил дә югары Яркәйдәге балалар музыка мәктәбенең баян классын тамамлады. Алар дүртесе бергә очрашса, бер вакытта да баяннарын кулларына алмый калмыйлар. Издерәләр генә матур көйләрне. Кадерле улыбыз Рәмил, хөрмәтле абыябыз, бүген синең матур юбилеяң. Гомереңнең бигрәк матур чагы. 35 яшь бит әле бары гомер башы. Ирешерсең максат теләгеңә, янарыңда булсаң тормыш иптәшең. Бар канатлы үсен балаларың әти-әни диеп изелеп, һәрбер тажы аклык, сафлык белән үрелеп барсын тормыш гүленең. Чынлап та 35 яшь ир-ат өчен иң күркәм чор бит ул. Чөнки көч ташып тора, дәртле чак, балалар үстергән чор, тормыш тәҗрибәсе тупланган вакыт. Кадерле без, һәр вакытта шундый көләч йөзле, акыллы, сабыр һәм иң мөһиме сәламәт бул. Тормыш иптәшең Алина белән кулга-кул тотынышып, 3 бертек сабыйгызны матур итеп, кирәкле кешеләр итеп үстерегез. Без синең белән һәр вакыт горурланабыз. Әти-әни безгә олы терәк син, энекәшең белән сеңлеңә һәр вакыт үрнәк син. Бүген синең матур юбилееңдә барсы өчен дә зур итеп рәхмәт әйтәбез. Син булганга безгә рәхәт, җылы, якты, тагы да зур юбилейларны матур итеп бергә үткәрергә язсын. Сине яратып, хөрмәт итеп, әниең Люция, әтиең Рәзиф, энекәшең Ринат һәм аның гаиләсе, сеңлең Алина һәм аның балалары. Шаба йыллар җитез атай, куып тотармын димә. Сагыш һәм шатлыклар тияп, елда туган көн килә. Бүген синең туган көнең, иң шатлыклы шәп көнең. Тау-тау чәчәк бүләкләргә, изге матур теләкләргә, өелеп калган көнең.
Бүгін сенің туған күнің, ең шаттықлы шәп күнің, ең зор бөлек жан достарың, үзіліп тұрған туғандарың сенің яныңда бүгін. Utanmasın, zarlanmasın, yılgır yıllar ötsenler. Байлық, моллық һәм тазалық, қуаныш китерсінер. Бүгін сенің туған күнің, ең шаттықлы шәп күнің. Тау-тау шәшек бүләкелерге, изгі матур тіләкелерге, үйіліп қалған күнің. Туған күнің, ең шаттықлы шәп күнің. Тау-тау шәшек бүләкелерге, изгі матур тіләкелерге, үйіліп қалған күнің. Сенің бүгін туған күнің, ең бақытлы шәп күнің. Тау-тау шәшек бүләкелерге, изгі матур тіләкелерге, үйіліп қалған күнің. Үйіліп қалған